Укучылар, дәресебезнең практик илешен башлыйбыз. Елга буйлап хәрәкәт итүгә мәсьәләләр шишәбез. Танылган гаскәр башлыгы Суворов математика акыл гимнастикасы дигән. Бүгенге акыл гимнастикасын мәсьәләләр шишүгә багышларбыз. Башта телдән мәсьәләләр эшләп алыйк. Катер елга буйлап даими тизлек белән хәрәкәт итә. Аның кайсы очракта агым уңаена яки агымга каршы барганда күбрәк вакыт сарыф итүен аңлат. Катер күлдә хәрәкәт итсә, ул нинди тизлек белән барыр? Җавап. Катер агымга каршы барганда күбрәк вакыт сарыф итәчәк, чөнки аңа каршы хәрәкәт итүче елга агымы катерның тизлеген акрынайта. Катер күлдә үз тизлеге белән бара. Икенче мәсьәлә. А пунктыннан В пунктына кадәр ераклыкны яхта 3 сәгатьтә 20 минутта, В пунктыннан А пунктына кадәр 2 сәгатьтә 50 минутта уза. Яхтаның тизлеге үзгәрмәве билгеле булса, елга кайсы юнәлештә ага? Адан В-гамы яки В-дан ага табамы? Җавап. Елга В пунктыннан А пунктына таба ага. Елга агымы буйлап хәрәкәт иткәндә яхта тизрәк бара. Дәреслек белән эшлибез. Алдагы мәсьәләдә таблицадагы буш урыннарны тутырып язырга. Дөрес җавап. Яхтаның үз тизлеге 24 км/сәгать, елга агымы тизлеге 5 км/сәгать, агым буенча тизлеге 29 км/сәгать, агымга каршы тизлек 19 км/сәгать. Теплоходның үз тизлеге 50 км/сәгать, елга агымы тизлеге 2 км/сәгать, агым буенча тизлек 52 км/сәгать, агымга каршы тизлек 48 км/сәгать. Катерның үз тизлеге 37 км/сәгать, елга агымы тизлеге 3 км/сәгать, агым буенча тизлек 40 км/сәгать, агымга каршы тизлек 34 км/сәгать. Киләсе мәсьәләне карыйк. Теплоходның үз тизлеге 48 км/сәгать, елга агымының тизлеге 3 км/сәгать. Беренче сорау. Теплоход 4 сәгатьтә агым уңаена ничә километр үтәр? Икенче сорау. Теплоход 5 сәгатьтә агымга каршы ничә километр үтәр? Дөрес җавап. Теплоход агым уңаена 4 сәгатьтә 204 км уза. Теплоход агымга каршы 5 сәгатьтә 225 км уза. Киләсе мәсьәлә. Күп нокталар урынына төшеп калган саннарны дөрес куеп, җавапларны языгыз.
Эшләрегезнең җавабын тикшерегез. Дөрес җавап. Катерның тизлеге 36 км/сәгать, елга тизлеге 3 км/сәгать булса, катер елга агымы уңаеннан 39 км/сәгать белән бара. Яхтаның тизлеге 43 км/сәгать, елганың тизлеге 2 км/сәгать булса, яхта агымга каршы 41 км/сәгать белән бара. Теплоходның тизлеге 75 км/сәгать, елганың тизлеге 3 км/сәгать булса, теплоход агым уңаеннан 78 км/сәгать белән бара. Яхшы укучылар, онлайн мәктәпнең киләсе дәресләрендә очрашканга кадәр исән-имин булыгыз.